Legendar жыршы, Өскөрмүн халық артисті Ризат Рамазанов өзі. Ризат Рамазановны шақырдық Ақшарлаққа. Ол бізге вкуснейшер берген балалар біле башқұрт балы. Шулай бе? Міне башқұрт балы дейді. Нерсесімен айырыла ол? Татар балы жоқ бейді олай бе? Татар балы дегенде башқұрт балы енді Ғабдырахим біріншіден қайырлы күн. Сенермісіз тыңғаушы бар деп айтып біздің бітін мұндарына видеоны да қарай бар. Мен өзімде ентегі Турган тур эфирда бізай. Халық қарай, Халық қарай қазір. Халық сәлем. Инстаграмда. Ғабдырахим деген малай. Міне Ризат, Өскөрмүн халық артисті. Тепки келді. Мендәліктегі бал енді айырмайдым, ләкин гастроллерде үйреп, Башқұртстанның бүтін пішмағында болды. Башқұртстанда, Татарстанда өсмеген орман ішінде үленнер, түрлі егілер бар дегенде, Башқұрт балы дұрыстан да татармағына қарағанда айырылақ табиғаты нәрсесі білен. Табиғатында бар бір моторрақ, орман яғы, суяғы, Башқұрт балы нәрсе етсен деген тәмбірек. Оны хәмдүне дейтедір, табиғаты бар бір байыра, моторрақ Башқұртстан. Сен мұнда шылайын, онда нешесі білен байыра? Білесің, міне емсімнен барғанда, Оқтаныш білен ерке Илиш бетінде, границада бетінде бар. Оқтаныштан барасың, бара оғаша әз. Илиш района келіп кіргеш, ұжан жектірттігі оғашылар, ментегі Зейнердан оғашылар дейінде тоқтағылды. Башқұртстанның табиғатын сөйсе келеріктігі біз ұрамға шығып, біз абешін ертеңгі түрлерді бешлерді қайтабыз, машин әз болғанда ентегі. Мәжелес ішлеп, юбилей ішлеп, түнне бірін еуа қозғалабыз да. Идристен де онда табиғат бар-бар екеншерек бойырақ деп етегенде. Чүнки міне Зейнерді бар деуағында колхоз да жоқ. Колхоздар ұж көптенен біткен. Басуларда міне шешілмегеш бізде бетінде олабыта шөгілен өсе. Онда бір де уже шешмесен, қойын, шаршы, урман яғы, сразу урман барлығы. Бізде бет мінесін шаршын тұртып қара, көкне интегре керек, су сибірге керек, нәрсе керек. Мұнда өзінден өзі қырғый жер шундықтегі урман жері деп айтеген деп заныйме. Бағып өсіп шыға бетін нәрсе. Сіз негізі Башқұртстан яғында? Yok, мен Собаныға бет. Сен Собаныға, Зейнера? Зейнера Башқұртстан районы, Башқұртстан Республикасы, Қорайдыл районы. Бұл Қорайдыл Екатеринбург районысында, мұнда Уфим қиылғасаға, Юрюзәміне араға, бек шундай таулы мотор яғайды. Қойса ауылдан ауыл? Халил деген ауылдан. Халил? Бұл мен... Халил деген кіші алған еді? Халил деген кіші, бұл Иван Грозный сүйінбекені сақлаған келген ғаскер. Дебек дегенде, оның бірісі қолған болған бетінде Этна районының Қозаққар деген ауылында. Битаман, аларда міне пысақ, пысмақ, сы білен сөйлешелер. Пысақ, пысмақ, міне менің әнейінің әнесі, шул яқта Битаманнан. Балар яғында да башқұртшатығы хаумағағыз деп башқұртша сөйлешмейлер. Пысақ, пыстым, кестім түгіл, пыстым. Жерлі сөйлемейді? Жерлі сөйлемейді. Бар көрші ауыларында Байқыбаш, Рәкей деген ауарда чы. Ауарны шәхіннер дейлер, мишерлер. Чоколатты чай білен чай içеміз. Чы білен сөйлешелер міне. Шәхіннер? Бұл мишерлер? Мишерлер деген сөз шәхіннер. Олар чылап сөйлешелер міне. Чы. Міне біздегі мишерлер секілдігі, чықылдап. Сықылдамай барым, чықылдап тұралар. Бұл ішлеп тұра ма? Сен контрольдеп тұрасың енді? Тұра барысы нормально. Міне бая айтып кетті, сыңғы уақытта нәрсе сатқаның бар, бал сатам деп. Міне бал сату сеңа нәрсе дейді. Кіші бет бар, нәрседер выгода іздемесің, ейсе сен іздемейсің. Ғабдырахим, мен выгода іздемеймін. Меңа, например, керек кішілер, шолық мен міне врачқа ғана деп айтеген дейме. Көштен әшеттіріп балап келейім, ол менен сұрай. Безатап келе бір дұрт банкі меңа, сатып алам дейм. Дұрт банкі ішпейтірлі ма? Дұрт банкі өзінің туғандарына, әті әнесіне нәрсе, жойап келем дейінді. Выгодасы шу, тігі абызай сатқан ішін әлі мен ғаны 6 литр бал берейінді, 3 литр 2 банкі. Мен аны әнелерге қайтып берем, міне сен ап келдім көштен әшке сізге. Шуай қойда барам, балымында жемағат. Башқұрт көштен әже деп, шуай тараты берейін кішілерге, тәмілеп, оғыз етсінлер деп. Келесі елға покупателер тағында көбейсін деп. Сенің олатырған кішілерін шушы бізде Татарстанда ма енді? Башқұртстанда дегеннен әп кетем де біздердің пасекісі, бек сұр. Оның нәрсесін болса да үйрендің мі сату ішінің? Үйренде нелері бар аның? Минустары, плюстары? Сату деп Ғабдырахим меншік деп айтайым. Жоқ, сен кішілеріне кішілер бересің. Мен ауыл малайы, меншік деп айтайым, менің әнелердегіндегі әне колхозда ішлеп етейінде менің бұзау қари. Әти лесхозда
теге тракторда эшле дип әйтик инде, шүмешле тракторда. Алар миңа теге без бит нәрсә белән булыша алабыз дип, мин теге сәхнәдә дә әйттем. Ничек күтәрелдегез, сәхнәгә сезне кем чыгарды? Әти-әни һәм абзардагы икәүгез дип әйттем мин. Чөнки без сәхнәгә бу үземә дигән нәҗер чыккач, әнинең ике әти белән үстергән икәүгезе бар иде, шуны суеп, итен сатып, шул акчага раскрутка эшләдек без бүгенге көндә үзебезгә теге җырларны дип әйтик инде, радиога шул акчаларны бирдек инде. И шушыннан калды, мин теге әти-әни әйтә, без сезгә ди нәрсә белән булыша алмыйбыз инде ди, без ди теге авылда үзең күрәсең, хезмәткә 10 мең, 15 мең анда түләвен түләргә, ашарга тегесе монсы дигәндәй. Минем сеңнекәш бар әле. Бер үгезәп кайтып бирәбез без. Алар үстереп бирәләр. Бар бит инде, пишәне бар, нәрсәсе бар дигәндә инде. Быел инде коронавирус булгач Башкортстанга да бернәп кайтып бирдек әле. Чөнки бер ай Сабада тордык, бер ай Башкортстанда. Нишлисең, бүтән эшне эшләдек. Бәрәңгесендә утырттык, шөбендә утадык, шөгендерендә гомер шөгендер утырткан юк инде теге кармавы шөгендер булып әле малларга бирәсең. Шул шөгендерендә утырып, шөбендә утадым. Иң яратмаган эш шөбе табу иде. Кая барасың? Бүтән кеше эшләгәндә эшләргә кирәк, шөбендә утап, бу җир кешесе булып беттек. Эштән курыкмыйбыз инде. Мин нәрсә әйтәсем килә, артистлар белән кайсы вакытта теге, менә күп әйткәнем дә бар инде, кабаттан булмасын. Теге солянкаларда, татар җырларында сөйләшеп торасың. Менә бу районда халык кул чапмый, менә бу районда халык куркып карый. Тегеләй булай, теге кайсы вакытта ширкәт әйтәләр, кайсы берләре теге сизелә инде. Мин үземчә генә уйлыйм, мин кушылмыйм бу сүзгә. Иртәнге 5тә торып, көтүен куып, сыерын савып, сөтен сдавайтып, без аварыңа арканлап, шебиләрен ашарга биреп, үзеңне киенеп, иртә баштан фермага бар син, әни өчен мине әни менә теге Тобияз ягында минем Сылабаш дигән авылдан. Әби хәзер кызганыч мәрхүм инде дәвәни. Зиратка бара, 1-2 көн кунып кайта инде, әти белән барып, мин әни өчен эшкә калдырам инде. Әни юк инде, йөрмә инде артист башымда, юк мәйтә, минем үземә кирәк ул. Барып, киемнәреңне салып, теге ферма киемен киясең, астын җыештырырга кирәк, име? Синажын сал, унын сал, саламын туй, пишәнен тегесе монсын, обедта кайтып, тагын маллар карап, без аңа су эчертеп, прашка як, шебиләреңә ашарга пешер, прашка дип әйтик. Шуннан обедтан соң тагын эшкә китәсең, кич белән тагын авылда күпме эш, суын сибергә, 4 көн буе шул эшләгәннән соң, менә болай хезмәт бар икән. Сиңа шул хезмәт калганда күп маллар инде. Күпмеләр хезмәт калды диләр. Дә күп эшлисең, колхозда күп эшлисең, бер ялсыз. Шуңа күрә. Караңгы диләр. Шуңа күрә мин Халык карыймы? Карыйлар. Кысылсыналымы? Популяр. Безгә бүгенге көндә юк дөресен әйтергә килә. Әлегә 70 кеше, 72 булса. 72 генә? 7 миллион булсын. Почему? Габдрахим Аршав. Менә шуңа күрә мин ул нәрсәгә теге җиңел карыйм. Менә син җырчыларның нәрсәгә китсәң, шунда әйтәсең килә, күп кенә кеше андырсын әйтергә кирәк. Син теге кабул итмә үзеңә. Менә җырчыларның менә шулай хәзер вирус вакытында эшсез калуны сөенә икән, мин ишеттем. Кичә мин әйттеләр. Ризат Рамазанов килә дигән, шушы торауны бирәләр дип әйттеләр. Сөенүчеләр бар икән, син моңа ничек карыйсың? Дөрес әйтәләр, мин аннан бер әйтмим, чөнки танышларым арасында да Аллаһка шөкер, буларда бетә башлар. Әйтүчеләр бар бит. Әйтүчеләр алай юк инде, но менә ай сезгә дигән булды инде бу коронавирус. Удар булды инде. Ничек яшисез, ничек буласыз дип теге. Алар инде теге жюри сораган булды. Но алар жюри дип инде жюри сораган түгел, теге сөйнеп киткән шикелле. Менә сезгә, но сезгә быел не повезло, дип. Зато шушы коронавирус дөресен әйткәндә, кемнең кем икәнен ачыкка бирергә бик әйбәт нәрсә булды. Чөнки җырлап биргәндә, шул дуслар арасында, шул төркемдә эшләүчеләр арасында, әйтәсе Ризат, әйдә тегеләй, әйдә бай торай. Әмма ничә ай эшсез яткач, сиңаларга эш бирмәгәч, нima дип әйтик инде, үзебездә сәхнәгә күренмәгәчме, концерт аралмагачмы? Күренә кешенең чын йөзе, ничек сиңа относиться иткәне, ничек сиңа мөнәсәбәте. Менә ул нәрсәне. Шын дуслар калдымы? Шын дуслар аларнар әйтәгән шуны. Мин беләсеңме, Габдрахим? Шын дус бар микән? Ләкин миңа ышанмагандыр әле бүгенге көндә. Мин бүгенге көндә ышанам үземә,
әтиеніне міне шушы нәрселер шын дос әлбетте қатынға шанаға керек қатынға балама шананы міне дос теге қайғы ортақлашушы көп шаттық бөлісуші жоқ деген бар бет еме ондай достар да бар достар мен мәселен таксида ішлей бергенде сахнада болғанша бір кім дүниені таксиға айтам күндіз Вахитовский центр детского творчества болған күні уазикта келем нәрсе ғана көрмеді тұрмыш мен кредитта қатын декретта дегендей сондай уақытта болады екен деп сол уақытта бір кім жоқ әтияни бар бір туғандар мында әлі қойса бірсе қазір уже міне сахнаға жырдай башлағаш концерттен сонда мен сенің апаң бе сен мені білесің бе фотоға түскенде бұл менің туғаным бе деп кіші алдымда мақтанды ішінде қайсы уақытта мен теге деп тұрамын дегенде барып шушы нәрсені істеп көрмеге тиемін мен шушы уақытта болғанда алыста болғанда сіз қойдетексіз соңғы туғандарым ауыр уақытымда туғандар шыбық işler шыбық ішін Sen Raul Şeref'i kırıyken bir tarafa bir müzik geldi. O Raul selam deyip. Sonra gitti de Raul yaşıttır Raul abi devam ediyor. Raul abi kınasın bu. Bildim bitti. Şöyle bitti. Bilmem bitti. Raul abi bitti. Edep taklattırayım. Mene boya siyasık satı turunda. Sen satı işi bulur idin mi mene? Bularayım mı? Мен бүгінгі сікінде көп кішейте міне дей жыршының бетінде бір балқылаған уақыты болады сүне дейлер енді. Қазіргі жыршылардың шу айтылар. Мен міне интервьюдан сұрай бар сенген түгіл. Міне сізде өзіңіздің көппен тұрсыз деп ойлайсыз дейді. 4 ел, 5 ел, 10 ел, 20 ел. Мен айтамын, мен көппен тұрмыз біз. Ләкин біз бұлдыр алғанша, тұрыш алғанша, сәхнеде тұтырға тұрышамыз. Сен өмір бойы тұрашасың. Чөнки көтерілу ол бір нәрсе, тұту бек ауыр сәхнені. Сәхнені тұтырышын нешелер керек Абдырахим? Яңа жыр барған уақытта шығарға керек. Өз үстіңді ішлерге керек. Бүйі мол, сәхне киімі мол, өз тұтышың мол, сөйлем мол. Программаны қар уақытта яңартып тұра керек. Не қадәрген ол хитовый жыр болса даған, қазір бізде замана шундай, әйбір түйіс ұнытыла, жырдағын шулай. Бір ел болды, екінші елға уже сен ендер яңа нәрсәп келге дейішсің. Шул уақытта яңа клиплар ішлеп тұрсаң, ішлеп тұрғандағына, гіл кіші тілінде болғандағына, телевизордан, радиодан көріп тұрғандағына, сен бүгінгі секунде тұта аласың деп айтамын. Хәменде ең мұхимі масаймасқа. Бірдаңы шемеске. Сенде yok bu. Üzerinde masaya yok. Болмасын біздің Айдар аби Темірбаев енді Айдар аби Темірбаев қар уақытта інім бір ұнағызына шемегіз, бір ұнағын шейсең шейлеп келірлер дейлер. Сөз бар бетінде. Қар уақытта айтып şirketlerde de. Senin bu popüler lakin kızlarında ne yok. Üzerine zorla koyuyor. Kırılga ihtibar ettim yani. Çok kişinin bulamına üzerine ellekinde koyuyor. Abdurrahim men özümü popüler dip ayta almayım Allah'a şükür özümüzün tamaşaşı var. Mene men zine aşu aydım. Allah'a şükür bu şekilde özümüzün tamaşaşı var. En mühimi aytam öz tamaşaşыбызны yo'qotmayша шуларга to'g'ri bo'lib шуларның гайрәтен чигермичә, шулар безгә карап менә концертта дагы әйтәләр безгә. Телевизордан да клиптан сезне нишләп тор ошатмыйбыз ди. Менә ошатмыйбыз ди менә. Концертка туган көнгә подарок итеп бардым ди. Вообще бүтән ощущение, вообще бүтәнсез ди. Bilmem. Менә вирус вакытында сезне бик күп күрсәттеләр. Карадыңмы үзең? Юк шул. Туган телләрдән, ниләрдән үзенә карага беренчедән. Анда хыянәтне җырладыгыз башкортчаны. Башкортча өйрәнеп җырладыгыз. Өйрәнеп мин бүгенге Или язып кына алдыгыз. Юк, башкортча мин 9нчы рәхәтләнеп, миңа башкорт теле хыянәт бит әле башкортча. Башкортча менә әллә күзләр тиеп, эзеләме өмет, сабырлыкты кайдан табарга. Сезгә минем яшен уты кебек күңелдәрдә телеп, хыянәтең керәде арага. Шуңа күрә мин башкорт телендә рәхәтләнеп җырлыйм дип әйтәм. Башта өйрәнәм мин аны. Миңа ул тел теге чит тел түгел. Шул ук теге татар башкортка йөрмим. Безне Башкортстанда ярата Аллага шөкер, Татарстанда мин Татарстанда татар җегете, Башкортстанда Башкортстан кияве. Һәм менә бүген синең менә гомумән нәрсә турында сөйлисең килә. Әгәр сиңа трибуна бирсәк, сәхнә бирсәк, сөйли торган. Нәрсә турында сөйләр идең? Абдурахим
Politika turunda söylerim mi? Lekin men gina bir narsani o'zgarta olmayman. Eshakgina bo'lib qolarman, o'zimga negativ qilib yurman deb. Narsa turunda söylerim. Men aytam bitimda ovulum mavoyi. Ovulga qaytgan sayin o'layman. Turli yashovchi kishilar bor, turli xilda mana. Boshqirdiston qaytsam особенно. Mana pensionerlar bilan men masalan yoz kuni qaytdim. Bir abi ko'rshidagi o'zidan yashay, bolalari ketgan, yana qaytalar oxirida. Qor yog'ib turib, to'ratayindi. Aytib qo'ya bo'lishim shu shabiga. Ko'rakni oldimda men ham bo'lishim. Sen kirsan oldimda qo'yan qaytdim demay, men Qozondan demeydi. Artist bilan ko'rshidi, aytam agar shu emin ulkan bum bilan kelishim, olarni ichib ko'rganlar, shu to'qib eting deyman, o'zining yozmishini söyleyip. Biz endi bunga kunda zorlanib tugul, Allohga shukr endi osharibizga bor, ishlagan kishi baribir o'lmay ish bor bitingda. Lekin men azalakkina yerda ishlagan kishida ovul xalqin deb aytdik, oddiy ishchilarni xizmat huquqlarini orttirsinlar edi. Boylar bilan yorug'lar orasi shunday azalakkina qisqarsin deb aytaman. Chunki bunga kunda kimdir 15 ming zarplata ola, kimdir 15 ming restoranga kirib, oshab ishib chiqadi. Xo'y bo'lmaydi. Qotib boy kundiradi. Shu narsani azalakkina men qo'zg'atib olarim. Tog'an narsa qo'zg'atib. Salomatlik narsasi bo'yicha mana ko'p turmushingda o'nib mana har birimiz talqib etsak mana vrach bor bitingda mana o'qituvchilarga mana shu o'lkalarga men futbolistlarga, xokeystlarga millionlar to'kmasinlar edi. Yo'l ishlovchilarga, o'qituvchilarga, bolalar bilan borib tarbiya beruvchilarga bitingda mana bola bilan sen kunini ikki bola bilan uylangan qolib turasan degan, zingarning opalarini bolalari bilan kuni bo'yi olib ketdilar daraga. 3 bola mavali, teatrdan tugul. Aytam bu tarbiyachlarga Alloh yordam bersin. Mana shu xizmat bilan ishlaydigan. Men o'zim umr bo'yiga qiziqsanam shunday kishiga mana borasan deydi, masalan, parashut operatsiya ishlaydi. Undan dvigatel yasay mana motorist o'g'il bilan mana shu bilan boradi. Shu xizmat shu kishilarga konstruktorlar olarlar endi ularni bilmayman. Shunday yazarkan kishining xizmatini beylasinlar bizda. Kishini qadrlasinlar yazarkan. Chunki butun bizda balasi butun bizda o'xshashini biz biting. Senda menda butun bizni o'xshaysa kerak, yashaysa kerak, yashagach yaxshi turib yashaysa kerak dedi. Qaysi vaqtda aytdilar. Mana menga bir narsa kerak tugul ishga ish, o'rmon ishida bir uy bo'lsin yu. Anda rahatlanib yashayman, lekin yo'q shu bolani durust tarbiya berasi kerak. Bolaga jaylamaysan bitingda mana o'yinchoq berasi kerak. Men bu vaqtda hatırlayman bizga shu tega Brostan deb aytib traktor bilan o'zi kelganda Qozonga boray, motor traktor bor edi. Qo'yinganda kolxozda ishlaydi, anisalik ishlaydi vaqtda. Motor ezbiting deymi. Og'irga basmoqchilar bo'lmaganda endi shunday o'tirib bunda ekskavator traktor olib kelgan edim. Ko'zallarni kipirim bilan qum bilan shu yerda bizning qopqatimda qum bor edi. Qumda bilan shu yerda solib bilan qaytib. Lekin bo'lmadi. Men javodim endi ati India bros kisagandan narjovka bilan tega brosqa qoraq bilan shoqoq kabina yasab tega data traktor shekilli bir nasatdan og'ash qog'ib mana ettirib o'ynadib atimga shu yasab bor yasab endi ekskavator bo'lmasa-da men bolaga men o'zalik ana o'zindirasi kelim yana o'zg'in demayman kibitga kiradi tega ko'p kishi aytayni sizning birgina bova deb oyga ikkalisiz deb bir ikkalar men o'zim конечно yumshoqroq bizning zingaranaqroq tutadi kiyimini ju, yuqoridan pijamam var birlerini götürüp koydumlar, buranın acıydımlar. Zingarın nağırağı koylarında. O kız baba dedi benim deydi. Kışıya koyup krem deydi. Zor kız deydi, buranın yığıştırmağın deydi. Bölmesinde bardaktı, neşegen dedi. Kız baba deydi, en birinci özün asabıydı aslında uğraşıp etti. Dışına judun mu ettin mi, şaşını vurdun mu? İstelyana jığımağa şaş bilen girme. Şunu deydi bu bana. Hatı kız olarak terbiyeli. Mene rahmetli ama. Sizin kız bitti. Ay oygize. Kibitke kireriz de oygize soruyunda. Ati mene oyuncuqni olsam bulamı? Mene bizim dengi xalat etmem ama akşabı jiteme. Mene anlatan kızım aytan bu bir kıybat. Bizim bir tane ipotika tulisi var. Bizim bir tane kostyum var. Acaba satıb alsa var bir tane bizim aranjörklar şekilse kile. Tulisi var, mıtsı var. Kızım turavar alır bizde. Acaba 300 liraqna alır degende. İpotika ko'p төлейsiz.
Неше бөлмелі? Үш бөлмелі. Қойсы районда? Советский район. Советский район. Журам 1И. Кімді сағаттар бойы тыңлап тұрыр едің? Рәхәтләніп. Сұраулар дик ауыр түгіл ме? Yok. Күтілмеген. Kümde saatler boyu tыңларайдым. Kümde saatler boyu min bilesіңmi? Min birer тұрмыш көрген, менә ул 5 минуттан вакыйга күчә дигән кеше була бит. 5 минуттан уже менә үлә дигән кеше. Менә мулла диндәге кеше ул. Менә тормыштан менә булай булырга, менә мондый хаталар эшләмәсен дип, шундый кешене тыңларым. Шундый кешене тыңларым. 80 яшьлек карт ул. Мужик ягында менә. Тормышта менә бар. Тавыш әкренрәк дип әйтәләр. Тавыш якынрак, якынрак ди. Якынрак. Бу күренеп бетми әйбәтләр. Башта күренми дип әйттеләр. Тавыш әкренрәк дип әйтәләр. Әризатны тыңлыйлар. 80 яшьлек 80 яшьлек бер тормыш күргән кешене сәгатьләр буе тыңларым. Шулаймы? Андый кешенең бармы? Андый кеше бүгенге көндә юк. Юкмы? Сәгатьләр буе тыңлаган кеше. Тыңларлар инде. Тыңларлар. Илфак абый бар Шекапов. О, аны беләсез. Менә бүген миңа янда шабырым хәзер. Ул бик аралашырга рәхәт кеше. Мен кызганыч мәрхүм булды. Аралашырга рәхәт кеше дидең, бик матур сүз әйттең. Нәрсәдән тора ул? Нәрсәдән тора? Ихлас иде. Ләкин бу сөйләшми, ул менә депутат белән дә үзе бу депутат була белеп сөйләшә иде. Гади тракторист белән дә тракторист телен таба белә иде. Һәр психолог телен таба, телен таба. Беләсең? Депутат белән депутат инде. Чөнки бит ул бик дөрес әйтә ул. Чөнки менә мин үзем аның белән яндым, менә мин син белән ихлас булып сөйләшеп утырам. Кайсы бер кеше шуның белән пользуется дип калды. Мин моны басыйм әле дип. Дөрес. Менә миңа шул хәл авыр, миңа зинирдә генә әйтә. Булма шул хәл бер катлы, ышанма, кичермә, әзрәк кенә. Шуның бер Аллаһ Тәгалә сиңа зинирны бирә. Сез икегез бер. Менә синең күзләрең син бергә инесез, бергә монда. Анда әйтеп китермен. Минем иң куркыныч дошманым үзем ди Ләбиб Лерон. Синең иң куркыныч дошманың кем? Үзем ди Ләбиб Лерон. Бар бит шагыйрь. Мин аңа дип әйтә алмыйм. Минем иң якын дошманым ул минем иң куркыныч дошманым. Ул миңа приближенный якын дустым наверное. Якын дустым? Иштеләме? Әйбәт диләр. Дошман ул, беләсеңме? Куркыныч кеше ничек ул? Менә без синең белән анда елга бер, 2 айга бер аралашабыз теге. Анда мин кайдагы Петербургтагы Илназ белән елга берме, 2 елга бер күрешәм. Синтә каралышты хәтерсем, Хәния Исәния. Шул артында, пирамида артында. Сөйләштек. Хәния. Но дошманны каян диләр? Ул дошман, дустың ул синең турында беренчедән бөтен нәрсәне белә бит инде, әйме? Шушы дуслар дошманга диләнеп куялар. Менә мин шулай бер яндым. Булдымы? Булды. Шуны сөйләп китәләр, исемнәрне әйтмичә, үзеңә карай. Исемнәрне әйтмим инде. Исем әйтмисең инде? Үзеңә карыйсың. Ну, шулай булгалый, менә ул теге әллә кайдагы синең якын дошманны әллә кайсы түгел, якын кеше. Синең турында, синең турында бөтен нәрсәне белү, сиңа приближенный кеше ул дошманга дәйләнеп куя икән. Чөнки мин әллә кайдагы Мәскәүдәге кешегә кирәк түгел, ул мине белми дә бит инде. Аралашкан кеше безнең арада дошман. Дошманга әйләнеп куя. Шундый хәл булды. Ничек яндың, нишләтте ул сине, нәрсәләр эшләде? Ул бер нәрсә эшләмәде, мин дә бер нәрсә эшләмәдем, ләкин мин үземә киртәк кенә куйдым. Менә шушы икән. Аңлыйм, попаступкам, дурак булган, томаланган булганмын, күрмәгәнмен. Димәк, шуннан соң хәмидәләр ясадыңмы инде? Ясадым. Бөтен нәрсәне сөйләмисең әле кешегә. Үзеңне нидә контроль? Ачылмаска кирәк. Мин бик ачылайдым, тиз ачылайдым кешегә. Мин кем, мин нәрсә булган? Субординация дигән нәрсәне тотарга кирәк. Хотя бы бер-ике ай. Кеше шуны кабул итеп алган, уже синең белән пользоваться итә. Тикшерү алымнары бармы синдә кешенең? Андый теге алымнар дип мин әйтәм инде. Ничек бар шулай килеп чыга, мин әйтеп кешене тикшереп, аңа теге уйлап, минем аны уйларга вакытым да юк. Теге кешегә мин булмаса көндә гаилә концертлар белән теге күз томаланган,
эшләргә, жаңа җырлар эшләргә, Яшәргә минем, миңа теге яшәргә. каяндыр менә бу кеше болай булган, мин кичерәм. Мин бит үз чакка бирә алмыйм мин. Хәтта беләм ризат әйтәм, әзрәк кенә булса алып инде. Безнең икебездә дә генә юк. Безнең белән кайсы вакытта әзрәк икеләшеп алсак тагын теге бетте. Юганда усаллык юк, дөньяда юк. Икебездәгебез белән шәүшәлек дигән сүз. Шәүшәлек диләр бездә теге. Кипешләй без икебездә белән. Ничек болай булган инде хәзер әйдә, ничек туктай инде әйдә бергә менә. Бер кунаклар 5 минуттан без сезгә киләбез диләр бит инде. Нигә яңа гына Уфаны чыгып киткән идебез. Ризат давай тиз генә. Шалтында тиз генә кемдер идән сибәрә, кемдер бәрәңгерчи, кемдер чәй куя, тегесе монысы. Авыр вакытта группировать итә беләбез. Мин шуның белән бәхетле. Менә шуны әйтергә янтыкмын, әйтеп кенә китим. 35 мең ай сайын шулай бит. Вирус вакытында каян таптыгыз ул акчаны? Җыелган запаслар. Хәтта мин квартираны саттым менә авырый башлагач. Чөнки ипотека иде, һәм бүтән квартира алдым инде. Ипотекасыз. Җыелган запаслар да бар иде. Шуннан бер сата сәйберем бар иде минем. Шуны да саттым. Чөнки эшләргә кирәк, җырлар эшләргә. Гаражга. Гараж, шуны кайтыр гаражын. Кайчандыр алып куйган идем теге концерт әйберләрен сөйләп битеп куйган. Бар кирәк тә инде. Хәзердә концертлар юк бит әле, киләчәктә. Ярты залга гына куярга дигән сүз йөри. Ярты залга, ну бит арендадан түләргә туры килә. Аренданы кемдер киметә, кемдер киметми. Группага да түләргә кирәк. Белмәдем, үземдә башларгамы, юкмы дип менә уйлап торам. Каян башларга уйлыйсыз, башласагыз? Башласак, кайсы бер заллар 50% кеше кертәбез, кайсы берсе безгә 50 генә кеше кертергә дип әйтәләр. Монда Казандамы? Казан тирәсендә инде. Әтнәгә керебез дигән иде, менә 50 генә кеше кертергә дип әйттеләр ди. Башласак чистайдан башлыйбыз. 8 сентябрь чистай. 9 хәзер хәтерләйм, ДК Юность Казанда. Аннары Чаллы, Әлмәт, Нижнекамский бар, Питрәч бар, Азнахай бар, Зей бар. Шул якларда. Татарстан, Башкортстанга пока доброюга вообще 50%-ка да куйган. Безнең мартның 15-ннән туктады. Апрельнең 30-на хәл булырга тиеш иде. Шуны сентябрьдә куеп бетергә дигән исәп бар инде, Татарстан калды. Уже октябрьдән безнең Башкортстан, Чиләбе, Екатеринбург, Төмән, Сибир шул яклар уже. Читтә яшәүче татарларга күңел күрәбез. Кем белән талашканың бар һәм ни өчен? Дөнья булгач. Кем белән талашканыбыз бар? Мин алай үзем бик конфликтный кеше түгел. Элеккедән инде дип әйтсә. Нәрсә өчен аларга риск кем белән талашканым бар? Дөрестлек булмаганга алдалаган кеше белән талашканым бар. Мине алдалаган, мине шандырып биргән кеше белән талашкан бар. Талашкан бар. Безнең менә Айдар абый белән дә теге шушы-мушугына без аның белән дөрестән дә теге әйтәбез син белән чын дуслар инде. Чөнки бергәләшеп алабыз. Була. Тимербаев. Була. Безнең тыңлыйдыр ул. Тыңласын, дөрестән. Тимербаев, сәлам. Юк, талашу дигәндә ул теге син нәрсә тегеләй түгел. Айдар абый әйтәм, менә болай дигәндә. Ул үзенекен әйтә, мин үземнекен әйтәм. Айдар абый теге ул тоже кызу кеше. Ярар, менә болай булса да тегеләй. Әйтәм, Айдар абый болай бит инде, шулай. Потом бар уртак фикергә киләбез, ул бар. Уртак фикергә килә, ул нигә килә алмы? Компромисска. Килә. Ул да отказ бирә ала, мин дә отказ бирә алам. Без шуның белән бик матур эшләп киләбез дә, икебездә, потому что теге мин генә уступ әйтеп булмый бит инде. Ул да уртак фикергә килеп, ахырдан бары әне менә күрдеңме? Мин бары тормыш күргән кеше. Менә шулай инде дип, миңа бары әйтеп куя. Дөрестән дә без әле зиңә белән тегезрәк яшәрәк булабыз, яшьләрчәрәк, кызурак, менә җиңелрәк. Бер мисалын китерә алмыйсыңмы? Үзе дә тыңлыйдыр. Ну, мәсәлән, җырны эшләткәндә генә инде. Җырны безнең шул җыр буенча инде. Җырны эшләткәндә сүз зиңере җырлап җибәрә, мин дәвам итәм. Юк ди, сез ди дуэтта ди матуррак смотритесь ди, бергә җырлап китегез ди. Мен әйтәм, тегеләй матуррак чыгам. Ну, син миңа аңламыйсың, дуэтта булсын ди, дуэт башлап китте. Мин аны шулай күз алдына китердем. Мин ди җырның ди, атасы бит минем балам шикелле ул ди. Шулай матуррак бу ди. Аранжировка буенча күп әйберләр чыга. Менә миңа бу инструмент шалмый. Мин дә гел монда Айдар абый да көйләргә тиеш. Аранжировщик белән дә сөйләшергә тиеш. Чөнки аранжировщиклар да түгел. Ну, мин эшләдем бит инде, тагын нәрсә инде, тагын нәрсә казынырга тиге. Идеяне брат, пожалуйста, менә бай булса шәрәк бу
сені бір шап баз бәрәңгі сәп келем. Бір сарағап келем, қазақ келем. Жайлап, бітінесін жайлайсың енді, майлайсың енді. Таңлысың ба, айгілі тұташ деп етім әлі. Міне шұғай жайлап әшірге керек деген. Бізге айталар енді ол. Сізді өзіңіз қожа дейді, сізді міне менің директор дейді, ертабаштан панделекіне келесің дейді, суға дейді, тегілей, бұлай дейді. Біздің директор шұлық енді ол композитор бар, шұлық аранжировщик бар. Сен бітінесінде жайлап, майлап, бітін кішілер түрлі құлып, ішініштерге керек, бітінесін жайларға керек деген. Міне мен гene мұнда көрді деп, мен Ризат Рамазанов деп гene болмайды. Жайы білесің? Илеген башыны қылыш кесмейді, шуңа көре мен... Жайы білесің енді? Мен тұрмышта көбірек жайлап майлап үйрешеді. Бая талашу турында айттық, мисал кетіре алмайсың ба? Кіммен талашқаны ең? Үле біте деп етеймесің енді? Ғабдырахим мен алай үле біте талашуына айтамын. Міне искегіне түшкіне алай шып отырына. Міне мен етем ет алай бектіге... Бұл жерсе болғашқаны түгіл, ғылыммен тұрмыш еткенді. Тұрмыш еткенді... Йоқ алай, қышқарып. Мен анды міне қышқарып үле бітіп, мен сені тегілей болай деп анды талашқан кішім жоқ. Группада болды, бір жігітіне ныққына теге шалевалай келе берейді, сәхнеда уже теге субординацияны жоғалта теге. Мен кім екенде бар, чектеп айтайын теге. Ну уже теге яшшәшәрі қылана башлайды теге. Талашудағын түгіл, нық етіп кіне бір шәшәрі деп айтып қойдым да. Тұрды ма? Тұрды. Мен айтып теге, мен бетін чектеп айтым. Шоқ уақытта қышқырам да, ұнытам да енді. Шоқ уақытта қышқырам да, шоқ уақытта ұнытам да. Мен алай үш саққа бермей. Мен алай кіші білен тегі міне, сен бола бейді олай қолы талашқаны мен. Мен тыныш кіші. Мен үш күнім дүнияда талашсам да, мен өзінде ғайып болмаса да, Европаға яшамейді, екімізде ғайып бар, йо-йо барады. Шонтыратырға ғына Мәгәнем миндән дә әйтеп, ул кеше барып үзенең кемтеге акылы булса идең юк. Ризат башасың әллә? Ризат син башасың әллә? Турыйсырның. Мен апака турыйсырга кергән әле. Юкмы? Юкмы? Әле Ризатка бирәсеңме, юкмы? Или бетерәсеңме? Яра бетсен дә монда гына сөйләшеп. Бетерик. Ярый аласың. Тура эфирне идез. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгызга. Акчарлакны укыйбыз, безнең авылга да килгәндә. Birinci etip de poçtağa Akşarbak kele ştraflar bilen birge. Ştraflar sabah kele şuna göre Akşarbakны yazılığız, Akşarbakны укыгыз. Инде ул теге шундай чаралар дип әйтик, радио, телевидение, газет, артист белән тамашачы арасында күпер. Безнең инде шушы Акшарбак газеты белән күперебезне кабылсын, язучыларыбыз күп булсын. Шушы авыр мизгелләрдә коронавирусны җиңеп, матур дип яшәргә. Менә бу Біздің интервьюның ақыры Акшарлакта болacak барысы да. Шуңа күрә Акшарлак газетасын укыгыз, барып тикшерәм. Йоклар алдыннан сөйләтеп карыйм. Габдрахимны укыгызмы? Укымасагыз 2ле, укысагыз 5ле куям. Пука-пука, айгыл туташ, я тебя люблю. Тарихта бик күп шәхестәр булган. Сталин, Ленин, Султан Галиев.